Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Миһурбан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга бөтен дөнья татарларының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли-мәдәни автономиясенең Бөек Ислам тәгълиматына багышланган дини-иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Әссәламегаләйкүм, газиз милләт! Хөрмәтле вә гыйззәтле телевизор караучылар! Бүген Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Гомум Русия мөселманнарының Үзәк Диния нәзаратының рәисе Шәйхел-Ислам, остазыбыз һәм әдип Сафа улы Талгат Таҗетдин галиҗәнаплары. Ул сезләрне Рамазан ае белән сәламли. Хәзрәтем, үзебезгә мәгълүм фәүкыйлгада яки гадәттән тыш вакыйгалар эчендә яшибез. Ватаныбызның төрле якларыннан хәтәр җилләр исеп торалар. Менә шушы шартларда безнең гыйбадәт тәртипләре, илаһи низам хакында безләргә мәгълүматларыгызны, нәсыйхәтләрегезне дә бәян итсәгезче. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи вә бихи нәстәгыйн вә ссалату вә ссаламу аля расулихи Мухаммад вә аля алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Дин мөбиндә мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Рамазан шәрифебез барчабызга мөбарәк булса иде. Аллаһ Тәгалә мөбарәк кылса иде. Кабул гыйбадәтләр насыйп итсен. Башладык, әлхәмдүлилләһ, бу изге айдагы булган гыйбадәтебезне, руза тотуны. Руза тоту җиңел генә түгел. Чөнки руза тоткан вакытыбызда бер нәрсә эшләмәсәк тә, асыл бер тыелу бар. Русча әйтмешли, тормоз. Ашау-эчүдән тыелу. Адәм баласының гомере буена чабып йөрүе ризык табырга, шуны әзерләргә, тәмлеләп ашарга, карынны туйдырырга, үзенекен дә, гаиләсен дә, балаларын да. Ата-ананың вазыйфасы да шул, бигрәк тә атаның. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм берәү өеннән иртән торып, хәләл кәсепкә дип чыгып китсә, балаларын тукландырырга, аларга ризык табырга дип чыгып китте икән, семьясын карар өчен, ул бәндә Аллаһ юлында, олылайган, картайган ата-анасын карар өчен, хәләл кәсепкә дип чыгып китте исә ризык табырга, ул Аллаһ юлында. Әгәр дә иртән торып, дөнья көтеп, мал җыеп, Йортым фәләннекеннән зуррак булсын, машинам шәбрәк булсын дип, шуның өчен генә йөргән булса, ул мактаныр өчен булган була, ул шайтан юлында дип пәйгамбәр алейһиссәлам. Хәләл ризыкны табырга тырышу, ризыгың хәләлдән булу изге эш. Ә бу айда Аллаһ Раббул Иззә таң атканнан алып кояш байганчыга кадәр тыелыгыз ди. Туктап торуга. Беренче яктан караган вакытында Әллә нинди машиналар, әллә нинди техникалар бар бүгенге көндә. Айларга очырлык та бар. Шул ук үзеңнең машинаңа да ТО кирәк була, техническое обслуживаниесе вакыты-вакыты белән. Адәм баласы да Аллаһның яраткан бер тере машинасы. Ул безнең җаныбызга йөрерлек, яшәрлек Аллаһның яраткан гаҗәп гәүдәбез. Анарга да бер тукталып торырга, эче-тышы тазарырга тиешле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм руза тотыгыз, сәламәт булырсыз, диде. Бу беренчедән үзебезнең сәламәтлегебезгә сәбәп була торган булса, икенчедән акылыбызга, зиһенебезгә дөнья куулардан бераз арынып, исәпләргә, чамаларга Акылыбызны йөртергә. Ничек яшәдек, үткән 11-без, 11 елы аебыз ничек булды, калганын ничек итеп үтәрбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә хәдис шәрифендә әйтә, 11 айда кинәнеп яшәдегез, тукландыгыз, теләгәнегезне эшләдегез. Рамазан ае, хәзәри Рамазан, Рамазан аеннан сак була күрегез, ул Аллаһның ае ди. Рамазан дигән сүз дә Рамада ярмиду, көйдерә дигән мәгънәдән дә алына. Гөнаһларны көйдерүче ай. Ашамыйча, эчмичә торганнан соң уйланасың. Барысы искә төшә. Нәрсә ашаганың да, нәрсә эшләгәнең дә әллә кайлардан шулай иттереп Аллаһ Тәгалә яраткан компьютердан да шәбрәк иттереп зиһенең чыгара бөтенесен үткән елны. Гомереңне дә. Шунарга күрә дә Рамазан аеның бәрәкәте аерым. Моның шикелле сынаулар, авырулар белән, ваба белән, аның белән генә түгел, сугыш вакытларын. Әле бер ай чамасы гына безнең карантиныбызга. Аның да бер атнасы, ун көне генә чынлап торып өйдә утыруларда. Өйдә утыруны берәүләр бәхет гомердән саный. Ә без инде тарсына да башладык. Чөнки өйдә генә эш бетми ул. Яткан ташның астына су акмас, ди. Әй. Шунырга күрә хәрәкәтләнергә, йөрергә кирәк. Ризык өчен дә Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтә, өйнең капкасыннан чыгарга кирәк. На дому бөтен кеше эшли алмый. Җә инвалид ул, җә бүтән берәр шөгыльләре бар, шуның өчен өйдә утыра. Ә монда миллионлаган кешеләр бөтен ил буенча. Бездә генә түгел, дөнья буенча. Америкада на көненә 2000-нән артык кеше үлә. Шундый хәбәрләр килә. Италияләрдә, Францияләрдә булсын. Әле Аллага шөкер, бездә тамчы гына. Сабыр итергә, түзергә, бу карантиннары булсын, хөкүмәтнең таләп иткән, хөкүмәтебезнең җитәкчеләре, президентларыбыз, регионнарыбыздагы губернаторларыбыз, республикабызның җитәкчеләре монарга искиткеч әһәмият биреп, бөтенесе тәртипкә чакыра. Нигә тәртипкә? Менә карагыз әле, бүген ишеттем, Төркмәнстанда, Таҗикстанда бөтенләй юк бу авыру. Чөнки беренче авыру турында хәбәр ишетелүгә бөтен чикләр җабылган, килде киттеләр юк. Бу тулысынча Пәйгамбәр алейһиссәламнең киңәше белән, әмере белән, кушуы белән, сөннәте белән гамәл итү дигән сүз. Әгәр дә бер төштә андый йогышлы авыру булды исә, ваба булды исә, ул урыннан чыга күрмәгез, Берәр кайда ул авыру бар икәнен белә торган булсагыз, адым да атламагыз, ди. Бу да фарыз була. Пәйгамбәр алейһиссәламнең әйткәнен үтәү. Шуның өчен бу чараларга бер нәрсә дә кайныйсы да юк, аптырарсы да юк. Төрле хәйләләр уйлап чыгарып, бүтән юлларны эзләп утырасы да юк. Чөнки күзгә күренмәгән бер вируслар, микроблар, бәлаләр Аллаһның бер сынавы. Үзеннән үзе генә чыкмаган, без беләбез тәкъдир яхшысы да, сөенечлесе дә, авыры да Аллаһдан. Вәл кадара хайрихи ва шәррихи мин Аллаһи Тәгалә. Тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһдан икәнлегенә. Авыруга килә торган булсак, вирус белән авырган, җә ул вакытта менә өйдә утырырга мәҗбүр булган кешеләргә ничек итәргә? Авыруның теләсә ниндие булсын, ураза тотмаска беренче сәбәп. Вәмән кәнә маридан әү аля сәфәрин фәиддәтү мин әйямин ухар. Кем Рамазан аена керде исә, фәмән шәһидә минкум шәһру фәльясумху. Рамазан аена кем шаһит булды исә, килеп керде исә, исән сау килеш, ул кеше руза тотсын дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, вәмән кәнә маридан әү аля сәфәрин фәиддәтү мин әйямин ухар. Авыру булса, я сәфәрдә булса, ул чагында Рамазан аенда тотмый, ничә көне калган авыру килеш, бер атна авырыймы, өч көн авырыймы, я ае беләме, я сәфәрдә була торган булса, елның теләсә кай вакытында рәтеннәнме, я аерым-аерым иттерепме, өчәр көнме, икешәр көнме руза тотып бирде икән, казасын үтәгән була. Ул авыруга Кайберәүләр тәфсирләрен Алла Тәгалә әйтмәгән. Вирус беләме, гриппмы, тешең сызлыймы, башың авырыймы? Кем авыру булса, Рамазаннан башка, Рамазанда рузасы тотмый, башка көнендә каза кыла. Үти бурычы бер көнгә бер көн иттереп. Кайбер галимнәр әйтә, бармагы сызласа да, ул да авыру. Теше сызласа да, ул да авыру. Кайбер галимнәр әйтә, табиблар нәрсә дип әйтер? Табиблар белән киңәшергә кирәк. Бар шикәр авыруы, диабет, анда 2 сәгатьтән 2 сәгатькә ашап торырга тиешле. Табибларның әйткән сүзе шушылай. Ләкин аның да үзенең чамасы бар. Диабетның төрле стадияләре бар, төрле хәлләре бар. Монарга табиблардан да киңәш алырга. Шушы хәзерге йогышлы авыру ул коронавирус белән була торган булса, табиблар нәрсә дип әйтә, шуны эшләргә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер авыл, шәһәрдә патша булмаса, хуҗа булмаса, анда аякта атламагыз, табиб булмаса, качыгыз аннан яшәмәгез ди. Шуңа күрә табибларның сүзләре белгечләр булганга күрә, мутахассислар булганга күрә аларның киңәше тотыла. Әгәр дә авырулы кешегә вакытыннан вакытына, көндез вакытында 2 сәгать саен, я 3 сәгать саен дару эчәргә мәҗбүр икән, ул вакытында рузасын тотмый, бернинди гөнаһсы юк. Аллаһның биргән рөхсәте белән файдалана, Аллаһ Тәгалә хәерле шифасын да насыйп итсен. Вә ла тулку би әйдикум иля тәһлүкә, үзегезне һәлакәткә, харап булуга ташлый күрмәгез, ди Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримендә. Шулай булгачтын, юк, мин менә тоталам әле, әле үлмәдем әле, аягымда йөрим әле дип, үз даруларны да эчмичә, табибларның куйган расписаниесен, тәртибен сакламыйча, көчләп рузаны тота торган булса, ул вакытта Аллаһның әмеренә карышкан була. Сәфәрдәге кеше. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгалә турыдан әйтте. Ва кана маридан ау аля сәфәрин фаиддату мин айямин ухар. Ухар. Кем авыру булса, я сәфәрдә булса, ул башка көннәрендә тотып бирә. Сәфәр менә шәһәреңнең, авылыңның чиге бар. Машина йөрткән кешеләр белә, знаклары да бар, галәмәтләре бар. Кайда шәһәр бетте, шуннан чыгып киттең син сәфәр. Шуннан 90 чамасы километр ераклык сәфәргә китәсең икән, син сәфәрдә. Авылыңның, шәһәреңнең границасыннан, чигеннән чыгып киткән минутыннан син мусафир саналасың. Шул көндә әйләнеп кайта торган булсаң да. Хәзерге көндә машина беләнме, самолет беләнме, поезд беләнме, бәрібір мусафир. Юк, хәзер инде анда барган төштә гостиницалар да бар, кунакханәләр бар, фәлән бар, я туганнарым бар, я танышларым бар дип, бу сылтау, сылтау түгел. Бәрібір мусафир иттереп санала. 15 көннән әзрәге сәфәр бер төштә тора торган булса, мусафирның хөкеме шулай, 15 көннән артык була икән, шундагы халык шикелле иттереп исәпләнеп, мусафирлыктан чыга. 3 көнгә, 2 көнгә китте икән, бәрібір мусафир. Сәфәрдә булган кешеләр белә, ризыкны табу да, хәзер дә бәрібір шундый ук мәшәкать, хәләле кайда бар дип эзләнүләргә үзенә аерым мәшәкать вакытлары китә була торган була. Шуның өчен ул сәфәрдә ураза тотмый. Пәйгамбәр алейһиссәлам бер вакытында бер сахабаның тирәсендә берәү җата җирдә, янына сахабалар җыелган, ничектер ярдәм итәргә тырышалар. Ни булды монарга? Я Расулуллах, мусафир бу, көн эссе, эсселегеннән менә һушын югалтты, ята, ураза икән. Шул вакытта Пәйгамбәр алейһиссәлам мәшһүр сүзен әйтә: Ләйсә минән бирм сиямун фис сәфәр. Сәфәрдә ураза тоту изгелектән түгел. Кайберәүләр үзенең чамасына чама карасын дип әйтәләр алимнәрдән. Хәле җитә торган булса тотсын дип. Кайберәүләр хәтта мәҗбүр тотырга тиешле. Хәзер инде сәфәрнең мәшәкатьләре дә әзрәк дип әйтә торган була. Ләкин Пәйгамбәр алейһиссәламның тагын бер сүзен ишетик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул сүзендә әйтә: Алла Тәгалә кушканнарын үтәгәнне сөйгән шикеллек, биргән рөхсәт җиңеллекләрне дә кабул итүне, үзенең бүләген кабул итүне сөя ди. Аллаһ рөхсәт биргән икән, русча әйтәләр, Святый Римский папа ди. Анардан да уздырырга. Аллаһдан рөхсәт бар икән, куллана шуның белән. Коръән Кәримнең аятында да Ва алаллазина ютикунаху фидьяту таами мискин, ураза тоту бик авыр мәшәкатьле булган кешеләр, аларга фидия бирү тиешле диде. Фидия олылайган, картайган, шәйхи фани дәрәҗәсенә җиткән, исәнлеге дә юк, ураза тота торган булса бөтенләй җыгыла, ул кешеләр фидия бирә торган була. Сәхәрдә ашаганы белән сәхәрдә ашаган ризыгын чамалый да, һәр көнгә бер көн иттереп шуны бирә торган була. Җә дәвамлы авыру, төзәлүе инде бөтенләй өмет ителмәгән, хронический дип әйтәләр аны. Шундый авыру булды икән, Ул кешеләр дә соңыннан каза кылырга да өмете юк, бер көнгә бер көн иттереп, шул сәхәр белән авыз ачкан вакытындагы бәясен чыгара. Җә ризыгы белән, җә акчалата чыгара. Үткән ел без аны 100 сум чамасында чамалаган идек, ул дөге белән дә, бодай белән дә, йөзем белән дә, хөрмә белән дә исәпләнә. Аллаһ насыйп итсә, Рамазанның урталарына җиткән вакытында аларны да билгеләрбез. Яңадан да бер ние бар. Ва ан тасуму хайрун лакум дигән. Менә бу аяттан соң. Ураза тотуыгыз хәерлерәк. Фидия биргәнгә караган вакытында. Ул менә шул авырлык белән ураза тоткан кешеләргә. Бу аятләргә вакыты иңгән чагында сахабәләрдән мөмкин иде, бар иде шундыйлары да. Хәле бар. Ул руза тотканчы фидиясен генә бирә. Авырыксынып тотканчы. Йомышлары күп. Иртә киче тегендә монда чабасы бар. Аннан соң инде Аллаһ субхану ва тааля андыйларга әйтте, "Ва антасуму хайрун лакум." Ураза тотканыгыз хәерлерәк. Яңадан да Аллаһ Раббул Иззә әйтә: "Ва ман кана маридан ау аля сафарин фа иддату мин айямин ухар." Авыру һәм сәфәрдәге булганнарга аларга башка көннән. Аннан соң инде ва антасуму хайрун лакум дигән аят кәримә килми, шуның өчен Аллаһның бу рөхсәтләрен кабул итәргә тиешле. Йөкле хатыннарга, бала имезүче хатыннарга Аллаһ субхана тәгалә шушылай ук галимнәр ансасын чыгарганнар, аятта туры иттереп әйтелмәгән булса да, аларга да руза тоту авырлыгыннан бер көнгә бер көн иттереп соңыннан тотып бирә. Баласына да, карнындагы булган баласына да зыян килмәслек өчен. Менә шушы әдәпләрен, Аллаһның биргән рөхсәтләрен, Пәйгамбәр алейһиссәламның күрсәткән юлларын исебезгә төшерик бу Рамазан шәрифебездә. Бер-беребезгә мәрхәмәт, шәфкатебез дә артсын. Хөрмәтле мөфти хәзрәтләре, бу кадәр кыйммәтле насихатларыгыз өчен зур рәхмәт. Тагы да шуны әйтәсе килә, әлбәттә, менә бу таҗ вирусы бөтен хөкүмәт җитәкчеләребезне, бөтен халкыбызны тетрәтте. Бер көрәш, бер сугыш бара шушы афәт белән. Менә бер көрәшче, 4 тапкыр дөнья чемпионы булган кеше, көрәшкәндә сусап су эчкән кебек көрәшкә тотыныгыз. Әгәр дә куркып, җиңәрмен микән моны, егармын микән дип шөбһәләнеп тотынсаң, һич шиксез җиңеләчәксең, ди. Бу көрәш мәгънәсендә. Ә инде менә кешеләр, дәүләтләр арасында, кешеләр кешеләр белән сугышта бер-берсен җиңүләре мөмкин. Бу табигый. Ләкин кешеләр табигатькә каршы сугышып табигатьне һич кенә дә җиңә алмаячак, чөнки кешеләр алар үзләре бит табигатьнең бер өлеше. Менә шушы караштан инде Рамазан дәвамында бу афәттә, бу афәт белән көрәшне ничек дәвам итәчәкбез, хәзрәт? Иманлы кеше мондый көрәшкә һәрвакытта әзер. Менә табибларның күпме генә киңәшләрен ала торган булсак, карасак, кулларыгызны жуыгыз, битләрегезне жуыгыз, гигиенаны зинһар ригая итә күрегез. Без 5 вакыт намазга тәһарәтне алабыз. Бит кулларыбызны гына түгел, тышка чыккан вакытында алды артыбызны да тазалыйбыз. Ничәшәр кат. Бар шундыйлар көненә 2 тапкыр да кулын жумаганнар да бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кем тәһарәтле булды икән, ул аның калканы ди. Шайтан, иблис анда килә алмас ди, аның янына. Крепость, кала. Бу да чара. Ләкин аннан әүвәл тәһарәт госүлебезгә кадәр элек вакытта ук та әби-бабайлар да әйткән, китапларыбызда да ул әйтелгән. Госел коенмыйча бала имезергә имезмәгәннәр. Шул дәрәҗәдә. Тугры фикер. А, чөнки төрле матдәләр, тирләү, пешү, төрле нәрсәләр адәм баласының гәүдәсенә чыга. Балага каптырды икән, ни анардан? Йогышлы авыру булмаса да, барыбер ул тирнең исләре, анарның дагы булган, тәнендәге булган ярамас нәрсәләре шул дәрәҗә итеп сакланган. Ләкин бу тышкы ягы иман. Менә кешене кеше итә торган нәрсә. Аллаһ Субхану Тәгалә җан бирсә, менә шул кеше үзен таныганнан соң, бу дөньяга килгән вакытында ук фитри иман белән туа. Фитри иман дигәне табигый иман. Аллаһ күңеленә салган, дөньяга килгән вакытында ук җанына шуны биргән, Әл-Мисак көнендә иман китергәнбез. Шуны югалтмаган, шуны кирәк түгел бу хәзер заман бүтән заман инде дип кырыйга ташламаган, шул булды исә, аның тимер казыгы бар. Бу бәндә белә, бер нәрсә дә Аллаһ язмаган нәрсә булмас. Алла ма ша Аллаһ кан ва ма лам яша лам якун. Иман шартында да укыйбыз аны. Алла ма ша Аллаһ кан, Алла теләде исә ул була, Алла теләмәде исә булмый. Иманын шушы игътикады белән беркетә. Шулай булган вакытта ул вирустан да курыкмый, аюдан, бүредән дә курыкмый, башына бомба төшерми икән, или берәр вирус утырыр микән, анардан курыкмый. Ул Аллаһдан курка. Аллаһга каршы килүдән курка. Аллаһга якын булырга тырыша. Һәрбер сүзе белән, һәрбер эшләгән эше белән гомере буена. Шулай булгачтын, каяндыр кемдер шайтан аларга килеп берәр нәрсә килергә. Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтә, шайтаннан сакланыр өчен беренче коралың тәһарәтеңне ал, гөселеңне бул. Все бетте. Вакытында, беш вакытыңа килеп бас намазлыгыңа, Аллаһ Акбар, я Раббым. Кулымда кашык та юк, көрәк тә юк, балта да юк. Мин сиңа гыйбадәт кылам. Адәм баласы мин. Намаз укыган вакытында басып торганы ә, рукуга киткәне дәл, сәҗдәгә киткәне дә мин. Адәм баласы мин, я Раббым Аллаһ. Микроб та түгел, маймыл да түгел, берәүләр күп сөйләделәр безгә маймылдан дип, ләкин маймыл да түгел мин, я Раббым Аллаһ дип гыйбадәт кыла. Бу кеше теләсә нинди вабага, теләсә нинди авыруга, теләсә нинди сынауга әзер. Гитлер килгән вакытында менә хәзер без илебезнең явыз фашистны җиңүдә 75 еллыгын уңышка галәбә казануыбызга, Берлинга барып җитүебезне бәйрәм итәбез. Ни белән җиңелде? Нинди ракеталар бар иде ул вакытында? Бөтен Европа килгән иде ул вакытында безне басып алырга, кол итергә. Германия гына түгел, Германиянең танклары гына, фашистлар гына түгел, бүтән бөтен Европаны, Италияләрдән дә, Руми, хәтта Румынияләрдән дә, Францияләрдән, башка илләрдән, аларның бөтен фабрикалары иттереп, безнең илебезгә килде. Аннарга хәтта Наполеон да килгән иде. Менә шул иман куәте, Аллага тапшырылу куәте аркасында барып ояларында тетелде. Ә бу Аллаһдан сынау. Вәлә нәблүәннәкүм бишәйин минәл хауфи вәл җуи вә нәкъси минәл әмвали вәл әнфуси вәс самарат. Аллаһ Тәгалә әйтә, һичшиксез без сезне дөньяда сыныячакбыз. Бишәйин минәл хауфи бил куркынычлардан берәр нәрсә белән, ачлыкның бер төрләре белән сыныячакбыз ди. Әле Аллаһка шөкер, ашарлык ризыгы да, кибеткә чыксаң, ансысы да бар. Аллаһка шөкер, яз җитте. Җир эшләтелә, сукалана, чәчелә, Аллаһ насыйп итсә, игеннәре дә уңсын. Үткән елыбызда, алдагы елларда 100 миллионнан артыграк икмәкләр үстерелде. Беркемгә мохтаҗлыгы юк, чит илләргә дә сатып ята безнең итебез, Аллаһка шөкер. Ләкин менә монда шушындый хәлләргә дә килеп төшүе мөмкин, булган ризыгыңны да ашый алмаслык. Аллаһ Тәгалә шулай дип тора сынавы мөмкин. Җә бавырга ярамый, җә ашказанына ярамый, җә тагын берәр нәрсәгә ярамый торган була. Менә бу шикәр авыруы шикелле бөтенесе өстәлеңдә бар. Ләкин ашый башласаң, ике-өч төрен генә кабырга ярый, дөгесе ярамый, шикәре ярамый, балы ярамый, фәләне ярамый. Андый да килеп чыгуы мөмкин. Шунырга күрә дә Аллаһ Субхана Тәгаләнең сынавы бар. Малларыгыздан да, җаннарыгыздан да кимү белән Аллаһ күрсәтмәсен. Балаларының дөньядан китүләре белән дә. Төрле сынаулар бар. Бу да Аллаһның бер сынавы. Шунырга күрә бу безне уятуга, гафләт йокысыннан уятуга Аллаһның биргән бер сынавы. Мин әйтмим, наказаниесе, җәзасы дип. Без бүген тегенәргә, монарга, айларга барасы бар, Марсларга очасы бар дип, аларны уйлыйбыз. Тегеләр ябышсалар, нәрсәләр әзерлик икән, нинди ракеталар, нинди нәрсәләр. Ә бүгенге көндә бу грипп кынамыни? Әй, бу вирус, коронавирусмыни? Син таҗ дидең. Ул гынамыни? 30-35 мең кеше илебез буенча аварияләрдә үлә. Яралылары күпме? Шуның яртысыннан күбрәге исереклек аркасында, айнымаслык аркасында, наркомания белән йөзләгән меңнәр. Әле безнең илебездә дә үлгәннәр 150, 148 иде кичә күрдек. Шушы авырудан вафат булганнар. Аларны тегеләрен исәпләмәйбезмени? Алар белән уже гадәтләндек. Ә, ярар, авария булган. Ә, бүген унау булган икән, кичә 15 булган иде, бүген әзрәк дип, шунарга гади булып калды. Кызыл кар яуса да исебез китми. Менә Аллаһ Тәгалә бөтенләй күрмәслек. Мозгиларыбызны, миләребезне уятырлык иттереп, карагыз, болай да иттерә алам. Алдыгызны, артыгызны карагыз. Менә Аллага шөкер, илебездә табиблар һәр бүлнисләрендә тагын әйттереп арттыралар, әзер. Бүтән илгә караган вакытында бездә кимрәк, әлхәмдүлилләһ. Әзерлеге бар. Ә Францияләрне, Италияләрне карагыз. Меңнәгән, меңнәгән, көненә меңәр кеше, Америкада 2000-нән артык кеше үлеп бара. Безнең илебездә табиблар күпме тырышалар, врачлар. Хөкүмәтебез шуларга ярдәмне биреп тора. Бөтен ил белән башланды. Менә бүтән сынаулар булган вакытта да дәүләт тә, халык та, төрле милләтләр дә бөтенебез бергә булып шуныдан котылырга сәбәпләрне керешә торган булсак, менә шул асыл. Аллаһдан теләк тә шул. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм ла юмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нәфсихи һич берәү чын иманлы бозмас, үзенә сөйгәнне башкаларга сөймичә ди. Теләп кенә түгел. Шуның өчен өйләрдә генә утырган вакытта хәзер инде мин бер көне күрдем, пивной янында очырып торалар. Машиналар юк, кешеләр юк, пивной янында пиво алырга, исерткеч алырга очырып торалар. Бер повязка бәйләгән, но повязка бәйләде икән. Аны эчте икән, ары нәрсә була? Менә шул шуны исәпләсәк, ул табигать дигәнебез Аллаһның яратканы. Табигать үзен үзе бар итә алмый. Без дә шушы бөтен барлыкны бер өлеше бу сынауларны үтәргә, иманнарыбызны югалтмаска, иманыбызга зәгыйфьлек китермичә бу сынауларны үтәргә Аллаһ Раббым насыйп әйләсен. Хөрмәтле мөфти хәзрәтләре, бүгенге безнең күңелләребезне яктырткан насихәтләрегез җаннарыбызга рәхәт, тәннәребезгә сихәт бирсен. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында гомум Русия мөселманнарының Үзәк диния нәзаратының рәисе Шайхел Ислам остазыбыз һәм әдип Талгат хәзрәтләре Таҗетдин Сафа булды. Бу таңнар, бу иртәләр тормыш сәхнәбезгә мөкатдәс көч булып керсен дә, асыл максатыбыз, Аллаһыдан алып, халыкларыбызның уллары һәм кызларының йөрәкләренә ирештерсен дип догалар кылмактабыз. Олуг Ватаныбыз Русиядә, җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстанда бәхет кояшыбыз, җиһан кочагында иминлек йолдызыбыз балкысын. Без бит үз Ватаныбызда, үз илебездә, үз җиребездә, үз өебездә гомер кичерәбез. Үз өебездә, үз көебез дип теләктәшлек белдерәбез. Бүгенге программабыз инде ахырына якынлашты. Сезләргә тагы да бәхет, бары тик бәхет теләп, Рамазанның шатлык, куанычлары сезгә насыйп әйләсен дип догалар кылмактабыз.